Аллаһ Тәгаләнең иң яраткан кулы, иң күркәм, иң камил холык ияһе. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәллям дөньяга килгән мөбарәк Рабигъел әүвәл ай башланды. Мөселманнар ошо айда Рәсүлебез саллаллаһу галәйһи ва сәллямдың тәрбия дәресе итеп күрергә күнеккән. Мәсҗидләрдә, мәдәният йортларында күркәм саралар оештырыла. Шуларның береһе ошо көндәрдә Башкортстан концерт залында үтте. Күркәм Мәүлид кисәһен Рәсәй мөселманнары үзәк диния назараты, Башкортостандагы Дагыстан милли мәдәни үзәге Әс-Сәлам дин мәгърифәт гәзите оештырды. Хоклангыс мәҗлес Коръән Кәримдән аят укудан һәм Рәсәй мөселманнары үзәк диния назаратының бүлек итәкчесе Мөхәммәд Миңлегалиевтың сыгышыннан башланды. Хөрмәтле кунаклар, үзәк диния назараты исеменнән, шулай ук үзәк назаратына баглы булган меңләгән мәхәлләләр исеменнән шәхсән баш мөфтиебез, үзәк диния назаратының рәисе Шәйхелислам Сәлгать Таҗетдин хәзрәтләре исеменнән үзебезнең исемнәребездән дә шушы улуг мөбарәк айларыбызның, Рабиъл айларыбызның башлануы һәм дә Мәүлид бәйрәмнәребез белән һәр кешене тәбрик итәм. Даһидә сәламнәребезне җиткерәбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи тәআла ва баракатуһ. Аллаһтың рәхмәте киң, матур байрамга кот өстенә кот өстәп, Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәллямдың тукымын дәвам итүсе бүләһе, Болгар Ислам академияһы һәм Иордания халыкара Ислам университеты профессоры Габдураззак Габдрахман Ас-Сади килеп җитте. Мәртәбәле кунак үзенең сыгышында бындай очрашуларның бәрәкәтле булуына аерым ишара яһап, Аллаһ Рәсүле Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәллямдың тормышынан бер нисә хәдис сөйләп үтте. ولذلك هذا احتفالكم يدل على محبتكم للنبي صلى الله عليه وسلم. Вот ваше это празднование дня рождения пророка саллаллаху алейхи вассалям указывает на вашу любовь к пророку Мухаммаду алейхи салату вассалям. وإذا أحببتم محمدا أحبكم الله. Если вы полюбили пророка Мухаммада алейхи салату вассалям, значит Аллах полюбил вас. ومن يحب الله عليه أن يتبع رسول الله حتى يحبه الله. Кто любит Аллаха, тот пусть следует за пророком Мухаммадом, мир ему. Тогда и Аллах полюбит его. Тамашасы залы туп-тулы ине. Һәм был көндә һәр береһенә дин әһелләре, галимнәрнең истәлекле сыгыштарын, шулай ук Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәллямды данлаган һәм мактаган шигырьләр һәм нәшидләрне тыңлау мөмкинлеге бирелде. Һәр пайгамбарның өммәте үзенең пайгамбарының тарихын, аның алып килгән мирасын, мөгъҗизаларын өйрәнү сөннәттер. Менә без дә бүген пайгамбарым синең өчен башларымда агарыр чәчләрем бар, пайгамбарым. Синең өчен күзләремнән агар яшьләрем бар дип дуалар кылмактабыз. Тагы да менә бүген бу көннәрдә ватаныбызның төрле якларыннан хәтәр җилләр исеп торганда без ягызәле шөкер итик. Я бер дөнья тутырганчы, я бер күңел тулганчы дип дуалар кылмактабыз. Чөнки безләргә күрәсез үз гомеребездә, үз хөкүмәтебезнең, үз халкыбызның иманын күрергә насип әйләде. Менә бүген Башкортстан башкалабызның Уфаның иң яхшы сәнгать бинасында Мәүлид бәйрәмен халкыбыз белән бергәләп үткәрү ана шул илебезнең, хөкүмәтебезнең, халкыбызның иманының иң көчле дәлиле. Һәм Пәйгамбәрбез үзенең насихатларында безләргә ана шуны да тагы бәян итә. Безнең хәтер тартмабызга, күңел түрләребезгә мәгънәви ырлыклар шәшә. Башкортостандың атказанган артисты Радик Динәхмәтов, Аваз башкорт фольклор коллективы, республика конкурслары лауреаты Әхмәт Бәширов башкаруында мөнәҗәттәр был байрамды тагыла нурландырып җибәрде. Хайбулла районынан келдім, Целинный касабаһынан
Biz 6 kişi geldik. Bu bayramda şol tikim kötüp aldık. Bular mı bulmaz mı deyip kese gündeleli bir iklenip köttük. Bula tegez Kovanıp bugün tağdan yolga çıkıp bir ertük güne kelip yettik. Elhamdülillah öfünü qarab ulgirdik bu terele. Ulu ay Peygamberimizin doğan ayı olulav. İnşallah biz onu olulahak Allah telak bedele ümitimiz var olurlar inşallah. Elhamdülillah biz Sibay qalahından alıb dip durmanıq. Şol tikim şatlanıb hüle bütürlük tügül kes şatlanıp kelip yettik. Mevlid ayın bir yılda kötü alabız. Biz şu tikli motor itip buna Mevlid'i ütkäräbez. Gaileler bilen ýylyp, dost işleri bilen ýylyp. Allahumma salli ala seyyidina Muhammad Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasilu haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim ve ala ahli haqq qadrihi ve miqdaril azim. Kesäden hayın ütkäräbez salawat. Anda biziň 15-20 milyon kişi elhamdülillah ýylabız. Salawatullahi salawatyn okuyabız elhamdülillah. Dualar kılabız. Ol şol tikim zor bäxet. Bizde birleştirige. Bir-birimizge şol tikim hüýe tugdurga. Күркәм сарага килгән һәр тамашасы был кистә бөйек пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормыш юлы менән таныша. Расул алейһиссалату вассаламга салаваттар укып багышлаудың, Мәүлид кебек байрамдарды үткәрүдең өстенлеген белә алды. Галимдар һәм дин әһелләре лә һәр сыгышында мусулмандарның игътибарын ихлас гыйбадәткә, игелекле гамәлләр кылып, холыкты ыңгай якка үзгәртеп яшәүдең әһәмиятен һыдык өстенә алды. Нәк шуга өйрәткән Аллаһ Рәсүле галейһиссалату вассалам булының гомерлек ынтылышы, изге максаты булган. Rabiul Awwal ayı öz ismi bilen ul весна, то есть yaz. Peygamberimiz tuğan oy Rabi, yani весной, yaz kelgende процветание mine, seskerler ata uyanov. Peygamberimiz bu dünyaya yaz kebek bütün narsalarni muhabbat, ishq, güzel huluklarda uyatıp keldi. Şunun için şatlık bilen, quvonç bilen qarşı alabız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kelgen ayı. Allah subhanahu ve taala Kur'an-ı Kerim'de aytdı: "Vettabi'uhu la'allakum tahtadun" diye. Ona yeregiz diye, Peygamberge yeregiz. Şayet ki siz hidayet tapırsınız diye. Peygamberimizge yermeyinse turup doğru yolda bolup bolmayın. Şunun için bu dünyaya bizning eng birinchi okutucusi bizning kelivi bizning için ulu bayram, zor bayram. Min Salawat qalahından keldim. Bizning qala özübizning peygamberimizge Salawat dep ismi qoşulgan. Bizning hatunlar arasında bir türküm var. Salawat qatınları diyen. Biz küberek salawatlar ayterge tırışabız. Bul aydagına tugul. Yıldan yıl, aydan ay şu bizning şögülöbüz. Akdağış rayonundan min mında Rio'da okuyuz. Şakir bulup elhamdülillah. Mına bugün gesi günde Mevlid bayramına jıyıldık. Endi bu big zorlap ötülgen oylarının birisi Peygamberimiz turgan ay elhamdülillah. Bu gameller, bu Mevlid kişileri Peygamberimizge bağışlangan endi zor meclisler bizning Tataristan'da da, Afganistan'da da elhamdülillah bu bir de ziyanı yok. Karşı söylevişler olsa da Peygamberimizin maqtav, ona münacatlar aytı, ol bir qaşanda yalğış yolga yetermegen. Biz endi Peygamberimizge salavatlar aytıp, dualar kılıp, endi özümüzün turmuş yolumuzda, din yolunda bek zor tergiş yasıyız dep oylayman. Ya Muhammed, eytsi zinhar, neyde hinin zinnetin? Tanıwımda, tabıwımda, Hak Teala kudretin. О Мухаммад, прошу, скажи, чем ты велик в веках? Я с именем Аллаха жил на праведных устах. Я Мөхәммәд, әйтсе зинһар, кайдан һинең күз дәртең? Tanıwımda, tabıwımda,
Хак Тәгалә яннәтен. О, Мухаммад, прошу, ответь, где силы черпал ты? Есть рай Всевышнего, и нет желаний красоты. Я Мухаммад, табыр мухун, яннәтеңде, милләтем. Мин üzülüp сақырырмын. Үммәтем, үммәтем, үммәтем. Мәүлид кисәһенә килгән һәр бер кеше бөйөк башҡорт шәйхе Зәйнул Рәсүлевҡа арналған күргәҙмә менән таныша алды. Башҡорт биҙәүестәре лә байрамға милли колорит өҫтәне. Бәрәкәтле байрам ахырында яратҡан Рәсүлебеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмдең бүләһе Ғабдуразаҡ үҙе ихлас дуға ҡылып, бар мөминдәргә ҡеүәтле иман, ныҡлыҡ, илебеҙгә тыныслыҡ һораны. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما. اللهم لا تفرقنا إلا عن ذنب مغفور وتجارة لن تبور برحمتك يا عزيز ويا غفور. اللهم بارك في هذا الجمع المبارك. اللهم بارك بهم وارعاهم واحفظهم وسلمهم من شر الأشرار وكيد الفجار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتون. اللهم إنا نسألك حبك وحب نبيك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك، واجعل حبك أحب إلي من الماء المارد على الظما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Бәрәкәтле кисәлә Рәбиғел әүәл айында ҡылынған һәр бер доға теләкте, биргән садаҡаны Аллаһ ҡабул итеп, Рәсүлебеҙ саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә һөйөүебеҙҙе арттырып, дәрәжәбеҙҙе күтәрһен, тыныслыҡҡа ирештерһен. Иншаллаһ.